Безнең архив бүлеге бит инде исполкомның бер бүлекчәсе булып торабыз, бүлеге булып торабыз. Аерым зданиедә утырабыз без. Ленина 50 адресы буенча. Безнең эш сәгате инде 8-нче яртыдан, иртәнге 8-нче яртыдан башлана һәм архив җитәкчесе кичке 5-кә хәтле эшли. Гражданнарны кабул итү көннәре безнең дүшәмбе, сишәмбе, пәнҗешәмбе, җомга, иртәнге 8-дән 11:30-га хәтле. Заман таләпләренә туры китерергә тырышабыз бит инде. Үзебезнең эшне кешеләрне кабул итү, социаль-правовой запрослар буенча кабул итү безнең МФЦ ошауды. Bütün заявлениялар, кешеләрнең стажларын раслау, зарплаталарын жоллау безгә МФЦ аша керә заявлениялар электронны. Без үзебезнең хезмәтебезне башкарабыз да, справкаларны әзерләп, МФЦ аша любой кеше кабул итә ала справкаларны. Бүгенге көнгә инде безнең 1 январьдан 705 запрос керде. Аның 61 тематик запрослар, ул инде безнең суд карарларын сораучылар, җир, мөлкәт ниләренә дәгъва бирүчеләр, калганнары инде безнең социаль-правовой запрос булып тора. Аның яртысын инде пенсионный фондның випны таша биргән запрослар булып тора. Үзебезнең защищенный канал аша, яртысы инде халык үзе мөрәҗәгать иткән. Җә үзебезнең архивка килеп, приемга калдырган заявкалар буенча, җә МФЦ аша килгән запрослар. ТССРның 100 еллыгы максатыннан Шейх Разиевның поручениесе буенча һәрбер район архивлары үзләренә шушы елда үткән мероприятиеләрнең, чараларның һәрбер документларын җыялар. Ул булса спорт чаралары булса да, культур массовый чаралар булса да, мәгариф өлкәсендә булса да, һәрбер бүлек безгә чара үткәннән соң фотографияларын, документларын, положенияларын, итогларын һәм атрибутикаларын тапшыралар. Менә ул яктан инде безнең спорт бүлеге бик актив. Менә мәсәлән, алар велопробег ясадылар һәм аның bütün документларын һәм атрибутикаларын кертеп бирделәр. Бу бик кызыклы мәгълүматлар дип уйлыйм, чөнки инде 50-100 ел үткәннән соң киләчәк буынга балаларга бик кызыклы булыр дип уйлыйбыз инде. Шушы биргән мәгълүматлар буенча 2нче елга һәрбер районнан архивларыннан җыеп алалар тоже мәгълүматларны, скан вариантларны и чыгачак безнең юбилейный китап Столетие ТССР. Архивта яңа юнәлеш буенча эшли башладык. Үзебезнең райондашларның шәхси документларын алабыз. Бүгенге көндә инде менә кичәгә генә газетабызда мәкалә чыкканнан соң Ахметова Юлия апамна кичә үзенең биятасының Ахметов Бәхтинең документларын китерде. Ул безнең өчен, архив өчен һәм Татарстан фонды өчен бесценный документлар дип әйтергә. Аның фотографиялары менә биятасының үз куллары белән язган автобиографиялары, 34нче елгы фотографиялары, сугышта булган аның карточкалары һәм полевой почта белән җибәргән менә фотографиясе бар. Шулай ук үзенең хатынына һәм балаларына фронттан язган хатлары бу. Шуларны без инде хәзер описләп, ул безнең Татарстан Республикасының фондына керәчәк һәм Актаныш архивында сакланачак. Без инде рөхсәт сорап, ул документлар белән кулланачакбыз. Выставкалар оештырганда, балалар белән дәресләр үткәргәндә, без инде ой сайында мәктәптән чакырып балаларны үзебезнең архивыбызда дәресләр үткәрәбез. Шушы документлар безгә патриотический воспитание инде балаларга бик зур роль уйнар дип уйлыйм. Шулай ук менә шул мәкаләдән соң Шейх Разиева Альмира апа да килеп китте, малае Булат белән. Алар инде үзләренең әтиләренең зур шәхси документларын алып килделәр. Ул безнең Мирзалиев Замановичның документлары. Ул безнең тоже районның төзелешенә бик күп үзенең хезмәтен куйган кеше, абруйлы кеше. Шуның документларын бездә опислаштырырга җыенабыз. Шулай ук кызы Альмира Ямалов Альберт абыйның документларын алып килде. Ул безнең Ленин ордены иясе. Бик кызык
кызыклы фотографиялар, документлары, почетный грамоталары. Шушы 3 менә хәзер фонд яңа барлыкка килде бит инде. Аңа хәтле безнең инде Баязит Шаймардановичның фонды бар, Билал Имамутдиновның фонды бар, Кулиев Кашфизакажановның фонды бар. Без бу эшне киләчәктә дә дәвам итәчәкбез. Минем шушы форсаттан файдаланып ниләргә рәхмәт әйтәсе килә, документларны китергән өчен һәм үзебезнең райондашларыбызга мөрәҗәгать итәсе килә. Архив бүлегендә безнең документлар һәрбер кешенеке аерым фонд булып сакланачак, ул гомерлеккә саклануга алыначак. Һәм без аны тәртипләп, bütün шартларын туры китереп саклайбыз. Шуның өчен мөрәҗәгать итәм, шәхси документларны архивка тапшырсагыз була.